Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Африка чокыры Татарстанда Африка корпусына контракт буенча хәрби хезмәткәрләрне җыю дәвам итә. Татар драма театры сезонның соңгы премьерасын әзерли. Чаллы халкы Туфан Миңнуллинның пьесасы буенча куелган Сөйерке спектаклен күрәчәк. Татарстанда Африка корпусына контракт буенча хәрби хезмәткәрләрне җыю дәвам итә. Бу оборона министрлыгы бүлекчәсе. Исегезгә төшерәм, бер тапкыр бирелә торган түләү суммасы 2 миллион 500 мең сум тәшкил итә. Командировкада айлык түләү 230 меңнән башлана. Сугышчылар дәүләтнең беренче затларын саклау, террорчылыкка каршы көрәш, чит ил бүлекчәләрен өйрәтү белән шөгыльләнәчәк. Хезмәткә яңа алынганнар белән безнең төшерү төркеме дә таныштым. Бронежилет, каска, там, подсумки и так далее. Это все вам то же самое выдадут. Если у вас есть свое личное снаряжение, оно не запрещается. Африка корпусы сугышчыларын барлык кирәкле әйберләр, кирәк яраклар һәм кораллар белән тәэмин итәчәкләр. Шуңа күрә Фугас кушаматлы хәрби хезмәткәр үзе белән артык бер нәрсәдә алырга җыенмый. Иратның хәрби тәҗрибәсе бар, ул Төньяк Кавказ төбәгендә хезмәт иткән. Как началось СВО, выдвинулись на границу для усиления. Провели там 2 года, увидели рекламу по африканский корпус, выдвинулись туда, подписали первый контракт, провели год в Африке, выполнили все поставленные задачи, отдохнули дома и заходим обратно. Чалга Россия оборона министрлыгы белән контракт төзү һәм Африка корпусы софларына керү өчен илнең төрле төбәкләреннән кешеләр килә. Приехал с республики Хакасия, с 18 лет был в армии. Ушел на гражданку уже более 3 лет и решил себя попробовать в африканском корпусе. Решил выдвинуться именно на дальние рубежи, в связи с тем, что у меня все в семье военные, служивые, все поддерживают наше государство, соответственно, и наши приоритеты защищать нашу родину. Это мужская работа. Мужчины должны всегда защищать свою семьи, близких, родных, независимо, какие будут враги. Африка корпусына сайлап алуның беренче этабы дистанцион рәвештә узатылучылар анкета тутыра. Әгәр кандидат билгеле бер критерийларга туры килә икән, аңа җыярга кирәк булган документлар исемлеген җибәрәләр. Мы назначаем дату, он к этой дате сюда прибывает. И где-то 3-4 дня это у нас происходит процесс оформления. Это формирование личного дела и прохождение медкомиссии. Есть ребята, которые проходят медкомиссию дома, но мы в любом случае отправляем их на медкомиссию у нас здесь. Толырак мәгълүматны сез үз экраннарыгызда күргән телефон аша белергә мөмкин. Шулай ук Татарстанда Африка корпусына җыю буенча рәсми сайт булдырылды. Анда хәрби хезмәткәрләргә нинди ташламалар һәм түләүләр каралуы, республикадан килгән контрактчыларга нәрсә белән шөгыльләнергә туры киләчәге турында тулы мәгълүмат һәм башка күп кенә сорауларга җаваплар бар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Патриотик эш белән шөгыльләнеп кенә калмыйбыз, СВОда катнашучыларга да актив ярдәм итәбез. Чаллы ТВ коллективы һәм Күңел радиосы без бергә үзәге волонтерлары белән берлектә чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җыйдылар һәм җибәрделәр. Моннан тыш телевизия компания хезмәткәрләре солдатка хат акциясында катнаштылар. Лилия Гатина тулырак. Махсус хәрби операция башланганнан бирләр журналистлар һәм радио алып баручылар да читтә кала алмый. Халыкка сугышчыларыбызның батырлыгы турында мәгълүмат бирүдән тыш, телерадиокомпания хезмәткәрләре хәрбиләргә актив ярдәм күрсәтәләр. Мисал өчен, солдатка хат акциясында даими катнашалар. Біз сугышчыларга беренче тапкыр гына хат язмыйбыз инде. Бу юлысы да язарга уйладык, чөнки без ышанып калабыз, алар хатларны безнең алгач бик нык сөенерләр, бәлки безнең яңа кунакка да килерләр дип ышанып каласы килә. Гуманитар ярдәм өстенә тагын да менә мондый кечкенә хатлар язарга булдык. Өйдәге бар җылылыкны безнең хезмәткәрләребезгә дә җибәрәсе килде. Без инде аларны исән-сау кайтып җитүләрен теләп калабыз. Әти-әниләренә, иптәшләренә, балалары кырына исән-сау гына әйләнеп кайтсыннар дип телибез. Бу юлы коллектив рухи юлламалар гына әзерләп калмыйча гуманитар ярдәм дә җыйды. Барлык кирәкле әйберләрне без бергә үзәге волонтерларына тапшырдык. Алар һәр посылканы дугалар укып, әйбәтләп төреп куялар, имзалыйлар һәм озатуга әзерлиләр.
Пока мы принимали гуманитарную помощь, упаковывали с вами, девочки готовили посылки, вот к нам уже привезли следующую партию гуманитарной помощи. Ең күңеллесе хәрби хезмәткәрләрдән кире элемтә алу ди волонтерлар. Безнең визит вакытында банкир кушаматлы хәрби хезмәткәрдән шалтырату ишетелде. Представляешь, там кашка, а в этой каше котлетки. Или куриная ножка, или голубцы, например, представляешь? Йөк җыелган, машина тулган һәм тиздән сугышчылар янына китәчәк. Ә телерадиокомпания хезмәткәрләре волонтерлар кебек үк алардан хәбәр көтәчәк. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Татар драма театры труппасы бу сезонның иң соңгы премьерасын әзерли. Шолы халкы һәм шәһәр кунаклары Ояз Гыйләҗев исемендәге театр сәхнәсендә Туфан Миңнуллинның пьесасы буенча куелган Сөеркә спектаклен күрәчәк. Куелышның режиссеры Фирдус Сафин, сәхнә артында Лилия Гатина да булды. Син тагын дога ятты, әбигә әйләнеп китмәяме? Бу мин нишләп? Бабай булырсың. Юк. Пьесаның төп геройлары ике бала атасы Шмәкәр Хәбир һәм 35 яшьлек укытучы Әнисә. Хатын-кыз 10 ел мәхәббәт бәйләнешеннән соң үзе эләккән хәлнең бөтен катлаулыгының аңлый башлый. Вакыт үтә, балалары юк, йөре юк. Үз бәхетен кеше кайгысында кырырга теләмәсә дә Әнисә ниндидер төгәллек тели. 10 елдан соң гына ул үзенең гөнаһ кылганын аңлый һәм иманга килә, нәрсә ничек алга таба нәрсә тормышын ничек дәвам итәргә икәнен уйлый башлый һәм нинди нәтиҗәгә киләсен спектакльне күргәч күрерсез. Әлеге тормышка бик тә туры килә инде. Менә күп кенә бизнесменнар күбесе шулай яши кебек һәм бул да яшәп барган арада кинәт кенә гөнаһ нәрсә ул дигән сорау барлыгы килә. Аның белән очрашып йөргән кызның. Һәм шушы гөнаһ нәрсә соң ул дигән сорау Хәбирне борчый башлый һәм ул шул сорауга җавапны эзли шушы спектакльдә. Төгәл гамәлләр вакыты җитә. Нинди әмнә моның өчен сезгә һичшиксез дулкынландыргыч һәм нәрсәдер гыйбрәтле тарихка чумарга һәм аны геройлар белән бергә башыннан ахырына кадәр кичерергә кирәк. Без ярату гөнаһмы дигән сорауга гына җавап эзләмәдек, ә гомумән гөнаһ нәрсә ул дигәнгә җавап эзләп карадык үзебезнең спектакльдә. Бик тирән мәгънәле спектакль дисәң дә була, чөнки без үзебез дә шундый катлаулы темага кагылдык. Бу хәзерге вакытта бик актуаль дисәм була. Сөеркә премьерасын Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары бу атнада ук бәяли алачак. Спектакльне июньдә дә күрсәтәчәкләр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Җәйге ачык аяк киемнәре һәм сандалиялар, актив ял итү өчен кедалар һәм кроссовкалар, шулай ук офис яки кичке чаралар өчен элегант лоферлар һәм туфлилар. Белорус аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе Чаллы халкын үзенең язгы җәйге коллекциясе белән сөендерүен дәвам итә. Сезне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Моданың соңгы тенденцияләрен исәпкә алып әзерләнгән уникаль язгы җәйге коллекция. Данная модель выполнена из натуральной кожи ягненка. Это самая премиальная кожа. Она выделяется своей мягкостью и эластичностью текстуры. Данная модель имеет эксклюзивную обработку под названием флоттер, за счет чего она более нежная и легкая. Подошва выполнена из итальянского полиуретана, что обеспечивает хорошее сцепление с дорогой, не скользит, не стирается, будет приносить только позитивные эмоции от прогулки. Аяк киемнәрнең киң ассортименты сезнең стильне ассызыклаячак һәм җылы көннәрдә максималь уңайлылык тәэмин итәчәк. Йомшак материаллар, сыйфатлы күн һәм оригиналь детальләр һәр модельне үзенчәлекле һәм кабатланмас итә. 2 года назад была летнюю выбирала, сейчас вот на весну, на осень надо обувь. Вот пришла, выбрала. Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча гардеробыгызны Белорус аяк киемнәре белән яңарту мөмкинлеген кулдан ычкындырмагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Кичләрегезне якыннарыгыз белән уздырыгыз. Сау булыгыз. Нет, доченька, я не буду накрывать большой стол.
Отруб из свинины на кости 219,90 за килограмм. Приглашаем провести лето в детском летнем клубе. Летний клуб – это ежедневные приключения, море эмоций, новые навыки и умение общения.